Хайырлы сәғәттә Сәләм каналында Ишимбай яңалыктары. Студияла Алина Садридинова. Ишимбай Үзәк район дауаханаһының бала табу бүлеге кайтанан үз ишектәрен асты. Учреждение бер айдан артык ябык торды. Ошо вакыт эсендә бала табу йортында планга ярашлы санитар гигиена эшкәртү һәм өлешләтә косметик ремонт үткәрелде. Палаталар якты һәм таза. Бала табу йортында авырлы хатындарга һәм яңа туган сабыйларга сифатлы медицина ярдәме күрһәтелә. Учреждениелы үзенең эшен һәйбәт белгән ак халатлылар эшләй. Бала тыу әсәйдәрдән генә түгел, барлык медицина персоналының олы шатлыгы. Бала табу йортының яңыса эшләй башлауы менән без бик тә шатбыз. Һәркем үз урынына бик шатланып килдек эшләргә. Буласак әсәйләрне, хөрмәтле хатындарды без һәр вакыт асык ишек менән каршы алабыз. Үзебезнең калала без бик шатбыз шундый мотор, ремонт яһалган балалар йорты булганга. Бик шәп, безгә бик карайдар. Бик охшай инде, нисек безне монда караганнары. Хезмәт итү изге бурыс. Элекелектән ватанга хезмәт итү ир-егетләр өчен изге гамәлләрнең береһе булган. Бүген дәүләттең катгый талабы буенча 18 яше тулган егетләр мотлак ватаныбыз хагына басырга тиеш. Сакырылыштагы хәрби хезмәт вакыты 1 ел. Хезмәт итү осырында егетләр җитди һынау узып, тормыш тәҗрибәсе туплап, физик яктан гына түгел, рухи яктан да ныгынып кайта. Әлеге вакытта хәрби хезмәткә көзгө сакырылыш әүдем бара. Ул 1 октябрьдән 31 декабрьгә тиклем дәвам итәсәк. Киня Булат авылынан Линар Хананов яңа гына Өфө дәүләт авиация техник университетының Ишимбай филиалын тамамлаган. Спортты бәләкәйдән яраттым. 9 яшьтән алып бокс менән шөгыльләндем. Нинди генә гаскәргә эләкһәм дә тырышып хезмәт итәсәкмен, ди ул. Бәләкәстән армияла хезмәт итәргә теләгем бар иде. Мәләкә килә ВДВга мин боксман Увлекаться итәйне шөгыльләндем я. Яшьтәргә теләйм, исән-һау армияла хезмәт итеп кайтуын. Узган аднала районыбыздан хәрби хезмәткә тагы 17 якташыбыз озатылды. Ишимбай калаһы һәм районы хәрби комиссары Кирилл Клюкин әйтүенчә, үсмер киемнәрен хәрби формага алмаштырасак егетләргә әрме мәктәбен үтәү олы тәҗрибә булып тора. Ребята разъезжаются практически по всей стране, от Хабаровска до Калининграда и на Северный флот, как никогда в этом году. Много моряков у нас призывается. Очень много ребят уйдут в войска специального назначения, различные воинские части. Ну и, безусловно, есть пехота. Служба, скажем так, наряда нет на распределение. Ребята все поедут служить довольно далеко, посмотрят нашу большую страну. Многие из них никогда не выезжали за пределы Республики Башкортостан. Здесь у них будет такая уникальная возможность. Егеттәр һаулыктарына, белемдәренә, әхлаки сифаттарга, гаилә хәленә карап төрле гаскәрләргә бүленә. Шуныһы куаныслы, бүген әрме хезмәтенә егеттәр ныклы әзерләнеп, җитди аңлап бара. Улар араһында киләсәктә тормыш юлын хәрби хезмәткә бәйләргә теләүселәр күп. Быел көз Рәсәйнең кораллы көсләренә барлыгы 90-га якын кеше җибәреләсәк. Алина Садридинова, Захир Хәсәнов, Ишимбай хәбәрләре. Мәктәптәрдә ковидка каршы хәүефсезлек саралары көсәйтелде. Социаль арауык көн һайын иртән фильтр үткәрү, температураны үлчәү. Бер кабинетта ултырып уку тәртибе тергезелде. Дезинфекция саралары ковидка каршы инспекторларда кайтарылды. 2 атналы каникул тамамланды, балалар мәктәпкә укырга килде. Безнең иҗади төркем Нефтсе касабаһында урынлашкан 17нче мәктәптә булып, балаларның хәүефсезлеген һәм һаулыгын һаклау буенча күрелгән саралар менән якындан танышып кайтты. Калабызның 17нче дөйем белем бирү мәктәбендә 127 бала белем ала. Күрше Скворчиха, Кинәкәй, Юлдаш, Алакый авылларыннан барлыгы 26 бала 2 мәктәп автобусында йөртелә. 2 атналык каникулдан һоң авыру сәбәпле 5 бала укырга килмәгән. Балаларды бүген каршы алдык. Антиковид саралар үткәрәбез. Кергәндә иртәнге фильтр үткәрәбез. Балалардың температурасын үлчәйбез. Дезинфекция саралары үткәрәбез һәм дәрескә озатабыз. Иртәнге фильтр вакытында әгәр балаларның температураһы бар икәнлеге билдәле булһа, ул туралы ата-әсәләренә, шулай ук
отдел образованиега һәм Роспотребнадзорга хәбәр итәргә тиешбез. Иртәнсәк балаларды 2 ишектән, төп һәм запас ишектердән каршы алалар. Кабинеттарда һаваны зарарсызландыру корылмалары куелган. Тәнәфес вакытында бүлмәләр илләтелә. Мәктәптә 11 укытучы эшләй. Уларның барыһы ла вакцина яһаткан. Дәресләр 45 минут үткәрелә. Ашханала туклану 2нче дәрестән һуң башланып, 6нчы дәрестән һуң тамамлана. Тәнәфестәр 20 минут. Ашханала бер өтәл артында 2 бала туклана. 1,5 метр социаль дистанция хаклана. Мәктәп коллективы укучылар тарафынан ковидтан барлык хаклану сараларла түәл үтәлә. Хәнә Максутова, Заһир Хәсәнов, Ишембай яңалыктары. Мәсеттәр элек-электән рухи кыйммәттәрне ныгытырга, халыкты аеруча яшьләрне иманлы һәм тәүфиклы итеп тәрбияләргә ярдәм итә. Йома намазлары, дини байрамдар, исем куштыру, никах укау изге йортта башкарыла. Иман йорты менән беррәттән битарафлыкка сумган күңелләребез дә Аллага тәвәккәлләп иманга асылһа ине, дип теләй Ишембай мәсетенең яңа имам хатибы Илнур Гыйниятуллин. Үткән аҙнала ҡалабыҙҙың Йәмиғ мәсетендә йома намаҙы Илнур хәҙрәт Гыйниятуллин ҡатнашлығында үтте. Ул хәҙер мәсеттең яңы имам хатибы итеп тәғәйенләнде. Йәш кенә булыуына ҡарамаҫтан, ул яңы вазифаға ҙур яуаплылыҡ менән ҡарай. Ҡала өсөн мындай беҙҙең бер ҙур күркәм мәсет өсөн имам булыу әлбиттә яуаплы эш. Шуның өсөн ағай-апайларҙан ярҙамды үтенәмен. Шул кәңәш менән бергә һөйләшеп, килешеп, һәр бер мәсьәләне уртаҡ Алла верһә алып барһаҡ, минең теге үҙенсә һәр саҡ асыҡмын инде. Мында мәстә күрешәк, башҡа урында күрешәкме, Алла верһә бергә йөрөп сығырға инде. Ишембай ҡалаһында тыуып үҫкән Илнур хәҙрәт иман йортона бәләкәйҙән үк йөрөй башлай. Йәшләй генә уның дини нигеҙҙәрен өйрәнә. 2006 йылда Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге 2нче башҡорт гимназия интернатын тамамлағандан һуң юғары белем алыу маҡсаты менән Мысырға юллана. Абруйлы, асыҡ йөҙлө, эшлекле яңы имам хатип әйтеүенсә, Йәмиғ мәсетендә халыҡ мәсеткә йөрөһөн өсөн барлыҡ уңайлы шарттар тыуҙырылған. Шуға ла ул дини ҡәрҙәштәрен йома намаҙҙарына саҡырып ҡала. Иң ҙур үтенесем беҙҙең Ишембай халҡына һәм дә яҡташтарыбыҙ, милләттәштәребеҙгә, өммәттәштәребеҙгә йомаларға активыраҡ булыу, мына 2нче яртыға килһәгеҙ, бергә килһәгеҙ, шуны обед ваҡыты бит инде, йома намаҙы ҡатҡаҡ ҡына асылында 2 тулғансы бушап сығып була. Йомалар бара, Аллаға шөкөр, халыҡ йөрөй, һәм дә тағы ла күберәк ҡатнашып, ниндәйҙер сараларға, ниндәйҙер дәрестәргә бит инде әлбиттә. Иң беренсе йома инде, сөнки йома ир мосолман кешеһе өсөн ул фарз булып тора. Көн һайын иртәнге сәғәт 9-дан киске 6-ға тиклем мәсеттең ишектәре асыҡ. Иң мөһиме, мәсеткә ингәндә маска кейеү, ҡулдарҙы эшкәртеү һәм башҡа талаптарҙы үтәү мөһим. Алина Садриддинова, Заһир Хәсәнов, Ишембай хәбәрҙәре. Башҡорт халҡында һәйбәт ғәҙәткә инеп киткән байрамдар бик күп. Шуларҙың береһе Ҡаҙ өмәһе. Ҡаҙ өмәһе байрамы ноябрь айында көндәр халҡынайғас үткәрелә. Уның үҙенә күрә тәртибе һәм йолаһы бар. Ана шул йоланы тулыһынса матур итеп атҡарып сыға белде Һарғай ауылы халҡы. Беҙҙең ижади төркөмгә лә өмәлә булып ҡаҙ итен ауыҙ итеү бәхете тейҙе. Артабан Хәнә Мәҡсүтова сюжетында. Был ҡыҙҙар нишәп оҙаҡлай икән? Нишәп килеп етмәйләр икән? Ептәрең әҙерме, бабай? Епләр әзер инде улай. Ҡана, килмәйләр микән? Ай, ана ҡыҙҙар килә шикелле ул. Һарғай ауылында йәшәүселәр төбәктә ҡаҙ үҫтереү менән танылыу яулаған. Һәр хужалыҡта тиерлек 20-30 баш ҡаҙ, өйрәк аҫрайҙар. 30 йыл элек ҡаланан ауылға күсеп ҡайтып, тыуған ауылында төпләнгән Фәрур менән Дилара Вәлитовтарҙа ҙур байрам ҡаҙ өмәһе. Хужабикә ҡаҙ өмәһенә еңгәләрен, килендәрен, күршеләрен саҡырған. Күгәрсен ояла, ояларым ояла, күгәрсенләр кеүек гөрләп йәшәйексе донъяла. Ҡаҙ өмәһе үҙара аралашыу, күңел асыу, тәжрибә уртаҡлашыу байрамыла. Уңған хужабикәләр эш барышында йолаға ярашлы, төрлө ырым юрауҙарҙы ла иҫкә төшөрҙө. Ҡулларығыҙҙы тығып алығыҙ.
Әйдәгез әле. Мына шулай торалар шайтыр. Әйе, бурын шулай айтканнар. Мына олы кешеләрнең гадәтен һездә мына кыз яшьләр утып алып куйыгыз. Эш башлану менән Кадил кусылар яшьлектәге йырын һудды. Уен көлке менән эш бик йылдан барды. Кызларның исәктәрен тазартканса, авыл урамы буйлап йөреп килергә өлгердек. Һәргай авылы табигатьтән иң матур урында урнашкан. Касандыр бүтүп барган авылдар исемлегенә ингән авылды танырлык та түгел. Безне күрү менән капкаһын киң асып, Нурия Шарипова килеп сыкты. Бик әйбәт авыл. Китәгә кимәйк. Нәгә калага барып киләбез, йомыш менән генә. Барды һинең тизрәк кире кайтырга кирәк. Авылыбыз бик матур инде. Күңелле түгелме? Юк, күңелле түгел. Безнең һәр вакыт юк, күңелле түгел. Әле клуб булмаһа, бөтен халык күбе мәсҗидкә йөриләр. Мәсҗидтә осрашабыз. Ял һайын ата-әсәһе янына балалары, яңен-сәрдәре кайта. Авыл шат тавыштарга күмелә. Шауылга кайтып, балаларның шатланганын күреп бик шатмын. Ата-әсәләрем өйләрдә яңартып, ошонда адна һайын кайтып йөриләр. Әле яшәмәйләр инде, конечно, ел буе. Но адна һайын кайтып, ошонда рәхәтләнеп, баксат үстереп, емеш-еләк үстереп, безгә ярдәм итеп яшәп яталар. Мин бик шатмын. Капкалары асык, өйләре йылы. Мис якмайлар, но электричество булганга, конечно, бик шат бу. Асфальт яңа. Кадимәһе халыктың бар йолаларына нигезләнеп үткәрелә. Байрам күрергә килгән яшь буынга был бик һәйбәт тәрбияле ул. Алар уңып торһын. Юлаһы шундай атакал, йөгереп йөрөһен, эргәһеннән инакабы китмәһен. Бәпкәләре күп булһын, 30-40лап. Хужалар икән һау булһын. Эшкә генә түгел, йыр моңгала бик әвәстәр икән һәргайдар. Тын гына торган авыл гармун моңына, йыр тавыштарына күмелде. Өмәсләр эшкәртеп тазаланган кызларны көйнтәләргә илде. Авылдаштары Таһир Усмановтың гармунына кушылып, йырлай-йырлай Рәүдәк елгаһына юлланды. Был йоланың иң матур, иң сагу өлеше. Урам буйлап узау, йолаларга тугры калау, үзара тату, дус яшәүгә ишара. Бына шундай матур, һимер кызлар булды. Өйдә улар йылы һава таратылды. Һәм байрамның иң матур мәле килеп итте. Куелган кызлар Рәүдәк буена килеп сакалды. Эш бүткәс хужалар өмәсләргә иң тоз, һимер казды халып бешерә. Каз итеннән байрам һыя әзерләнә. Хужабикә өмәсләргә каз өлештәре тарата. Касандыр шауга килем булып төшкән Дилара Валитова үз тормышынан бик канәгать. Авыл тормышы охшай. Өйрәнеп киттек, башта кыйыны, бик кыйыны. Адактан авылсыз уже күз алдына да китерә алмыйм. Гортта квартирабыз булса да, без авылда яшәйбез. Иптәшем эш алып бара, аның эшенә куанып, аңа ярдәм итеп, рәхәтләнеп яшәйбез инде. Балаларыбыз гортта, 3 балабыз бар, кайтып йөриләр. Аларның шатлыкларына шатланып, воночкалар кайта яй көне шул бакса үстерәбез, еләк емеш. Матур дип яшәргә тырышабыз инде. Иремде бик яратам. Дус тату яшәйбез. Бер-беребезне ярты һүздән аңлап торабыз. Уга һәр яклап ярдәм итәргә тырышам, ди Хужабикә. Авылдаштарының ихтирамын күптән яулап өлгергән Фәрур Валитов һәр аткан таңды шатланып каршы ала. Безнең авыл давно айнык авыл. Безнең авыл бердәм авыл, спортивный авыл. Бер-бер менән башы матур яшәйләр. Шуның өчен без менә быелгы ел уже халык менән йөрүштек тә, йөрүшеп кәдек тә. Давай айнык авыл конкурсында катнашайык. Без бөтен авыл халкы бу конкурста безнең республика масштабында еңеп чыгарырга 100% тем нерек булыр 99% мин уверен. Үзем исемендә әйтәм. Авыл халкы тоже шулай ышана. Йорт хуҗаһы киләчәккә булган зур пландары менән бүлешкән арала өмәселәр өстәл артына утырды. Өйгә каз итенең тәмле есе таралды. Кадимәһе тамамланды. Эште бетеп, бар халык өстәл артына йыелды. Кадимәһендә катнашкан һәр бер кешегә бына шундай өлештәр бирелде. Хана Максутова, Захир Хасанов, Ишембай хәбәрләре. Ошоның менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарга тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ.